411 общеобразовательных организаций. Республика мәктәпләрендә 466 мең бала укый. Аларның хәзер 97% кайнар аш белән тәэмин ителгән. Белем учреждениеләрендә 1700-дән артык ашханә бар. 1000 мәктәп укучысы өчен кайнар ашны үзләре пешерәләр. 200-ләбендә ярым фабрикатны әзерләп бирәләр. Татарстан президенты кушуы буенча 2020 елда барлык ашханәләргә инвентаризация уздырыла. Алар баланы кайнар ризык белән тәэмин итү мөмкинлеге бирәме? Мәктәпләрдә балаларны кайнар аш белән тәэмин итүне оештыру өчен яхшырту өчен 2021 елда 1 миллиард сум акча бүлеп бирелде. Моңа 44 районның 196 мәктәбе ашханәсендә ремонт ясалды. Яңа җиһазлар алынды. Хәзерге вакытта 2022 елга ашханәне капиталь цикләндерү программасы проекты әзерләнә. Исемлек төзелә. Аңа 180 мәктәп кирде. Шартлар яңара, сыйфат ни хәлдә? Моннан 3 ел элек ата-аналарның зарлары күп иде. Соңгы елларда алар кимегән. Хәзер ашның сыйфатын министрлык, Роспотребнадзор һәм ата-аналар комитеты белән берлектә контрольдә тоталар. Марина Потяшина бүген депутатларга тикшерү нәтиҗәсен бәян итте. Яңа уку елы башыннан 315 мәктәптә булалар. Аларга ризык китерүче 3 оешма тикшерелә. 2021 елда сыйфатсыз товар белән тәэмин итү яраклылык вакыты чыккан ризык китерүнең 19 очрагы ачыклана. Первый наш доклад о предварительных итогах контроля в конце 2020 года. Былтыргы тикшерүләр нәтиҗәсендә кагыйдә бозу һәм кисәтү очраклары күбрәк иде. Әйтик, ашарга утырганда балалар алдындагы ризыкның кайнарлыгы күп сорау тудыра иде. Салкын була дип күп зарлар алдык. Әлеге хәл уңай якка үзгәрә. Андый очраклар 2 тапкырга кими. Укучылары иртәнге ашны тулысынча ашап бетерә торган мәктәпләр артты. Шул ук вакытта ашап бетерелмичә калган ризык индексы зур булган мәктәпләр саны кимеде. Мәктәп укучыларын кайнар ризык белән тәэмин итү эшенә йогынты ясаучы мәсьәләләрнең берсе товар китерүчеләрнең намуссызлыгы. Тикшерүләр күрсәткәнчә, былтыр уку йортларында ялган акмай, кулланылыш вакыты чыккан товарлар һәм кайдан алынганлыгы билгеле булмаган яшелчәләр табылган. Әлеге тәэмин итүчеләрне кара исемлеккә кертәләр, әмма алар барыбер мәктәпләргә эләгү җаен таба. Аларның тендерда катнашу хукукларын чикләп тә карадылар, тик күпләре оешма исемен алыштыра да яңадан тендерда катнаша. Надо сказать, здесь нет, они просто переименовались. За 3 дня переименовались в иное юридическое лицо и успешно продолжали участвовать. Бу мәсьәләгә анда бик күп субъектив кеше факторыннан тора торган әйберләр бар. Менә әйттем бит әле, азык-төлекне сатып алу тендер аша. Анда бит принцип куелган, кем иң очсызлы продукцияны тәкъдим итә, шул җиңүче була дип. Ә бит очсызлы продукция һәрчак сыйфатлы була алмый. Шуңа күрә биредә муниципаль хакимиятның, урыннардагы мәгариф җитәкчеләренең, әле бу проблема балалар бакчаларында да кала, без мәктәпләрнең генә югыйсә бүген карадык. Шуңа күрә һәр даим игътибарда торырга тиешле проблема. Тагын бер проблема ашханәдә хезмәткәрләр җитмәү. Акча аз, эш күп булганлыктан күпләр киткән. Бу уку елыннан хәл үзгәрә диделәр депутатларга министрлыкта. Один из больших и больных вопросов – это вопрос кадров. Иң зур проблемаларның берсе кадрлар кытлыгы. Уку йортларында укучы балалар саны артуга һәм башлангыч сыйныфларга кайнар азык ашату турындагы үзгәрешләр кертелгәннән бирле аларга эш артты, китә башладылар. Моны булдырмас өчен бу елдан аларның хезмәт хакын арттырырга карар кылынды. Депутатларны борчыган тагын бер мәсьәлә мәктәп укучылары арасында симерүчеләрнең артуы. Андый балалар 27 районда бар. Алабуга, Теләче, Минзәлә, Тукай, Ютазы, Яшелүзәндә күрсәткечләр аеруча зур. В докладе Потяшиной были озвучены цифры ожирения среди детей. Что будем делать? Принципы здорового питания активно внедряем. Шуңа мәктәптә укучыларга сәламәт туклану нигезләрен өйрәтергә тырышабыз. Без меню килештереп утырганчы укучыларга көнгә 2 тапкыр сосиска белән эпи ашата алабыз. Әмма без файдалы ризык ашату яклы. Бу үзенә күрә авыруны кисәтү чарасы булып тора. Шул ук сосисканың 2 төрен быелгы уку елы ахырына кадәр мәктәпләрдә ашарга рөхсәт ителә. Чөнки аны балалар ярата диләр. Тик киләсе уку елында да ул өстәлләрдә калсын өчен җитештерүчеләргә аны балаларга ашарга ярый дигән махсус рөхсәт алырга кирәк булачак. Яки аны менюдан сызачаклар. Кайнар ризык белән тәэмин итү мәсьәләсе алга таба да өстенлекле юнәлешләрнең берсе булып тора. Күрелә торган чараларга өстәп, төбәктә әлеге мәсьәләгә ата-аналарны күбрәк җәлеп итәргә җыйналар. Моннан тыш Татарстанда азык продукциясенең куркынычсызлыгы менеджменты системасы ХСС стандартын кертү планлаштырыла. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы.